Кайчанда бер миңа да 85 яшым тулса, озын кара чәчләремә аппак бәсләр кунса, атлаганда бөкрәеп, таянып таякларга, иртән азапланган чакта басалмый аякларга. Йомшак ипи кисәген шәйгә манып эчкәндә, яшьлек җүләрлегем диеп исемә төшергәндә, күңелдә яшәү нуры инде сүнәм дигәндә, күзләреңә җан кисәгем җен булып күренгәндә, бүген бәлки соңгы көн диеп йоклап киткәндә, кайчанда бер мин уйлармын 85-кә җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Кайчанда бер миңа да тулса 85 яшем, яшь чагымда кебек сиңа җаны диеп дәшәрмен. Утырырбыз кичләрен үткән көнгә сөенеп, җылы йомшак аякларын кидерермен иелеп. Төнлә уянып синең сулышларың тыңлармын, туңмасын дип өстеңдәге юрганыңны барлармын. Һәр иртә шөкердәшеп сөтле чәйләр эчәрбез, оныкларга үрнәк булып матур итеп яшәрбез. Үткәннәрне сагынып тыныч гомер иткәндә, нинди уйлар килер башка 85-ем җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. 85 булганда без